Бисмилла, альхамдулиллах, салату вассаламу аля расулилlah. Ахирәт дәресләре һәм э, без сезнең белән шәфәгать темасын тамамладык. Һәм әйттек, кыямәт дөньяда да шәфәгать дигән әйбер бар, шулай бит? Мәсәлән, әгәр дә киләсең икән бер дәрәҗәле, абруйлы кешегә килеп, менә минем шунда әйтик, эшкә урнашасым бар иде, яки анда э, улымны эшкә урнаштырасы бар иде. Менә сез аны беләсез икән ул оешманы, шунда сөйләшә алмыйсызмы дип, безнең өчен җылы сүз әйтә алмыйсызмы дип әйтеп, анысы инде әгәр дә чыга икән, чыгу чыкмау анысы башка мәсьәлә. Андый шәфәгать кылу бар. Шулай бит инде. Шәфәгать кылу бар. Э, әгәр дә без кешегә аңа Аллаһы Тәгалә кешегә биргән э, сыйфаттан артык сыйфат бирмибез икән, без бит инде килеп әйтмибез, э, анда мине бәхетле итәргә шәфәгать кыл әле дип. Э, ягъни Аллаһ Тәгалә аңа биргән көч-куәттән, аның урыныннан, дәрәҗәсеннән файдаланып э, шәфәгать сорарга була. Аллаһ теләсә, Аллаһ теләсә, инде аның сүзе үтәргә мөмкин. Шулай бит. Һәм кыямәт көнендә дә шәфәгать бар дидек, бер генә төрле түгел, шулай бит. Бар шәфәгать төрләре, иң зур шәфәгать инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә генә хас булган, бүтән бер пәйгамбәр дә э, эшли алмый торган, бар э, шәфәгатьнең төрләре башка пәйгамбәрләр, хәерле тәкъва бәндәләр эшли ала торган, хәтта бер мөселман икенче мөселманга эшли ала торган шәфәгатьләр дә бар дидек. Шулай бит? Э, бүген иншалла без керәбез тема әл-хисаб вәл җаза. Хисап, кыямәттәге хисап һәм кешеләргә җаза бирү, җаза бирү. Җаза дигән сүз инде бездә татар телендә шундук э, газап дип искә күңелгә килә, шулай бит. Ләкин асылда җаза сүзе Аллаһ Тәгалә э, җәннәтне дә җаза дип әйтә. Хәерле бәндәләргә э, Аллаһ Тәгалә аларның җазасы ди җәннәт дип әйтә. Шуңа күрә җаза ул җазакаллаһу хайран диләр, шулаймы? Алла яҗзикәл хайр диләр. Аллаһ сиңа хәерлелек белән җәза кылсын мәгънәсен, җәзасын бирсен. Ягъни җәза ул синең кылган эшеңнең тиешлесен бирү, тиешлесен алу. Әгәр дә синең эшең яхшы икән, димәк, җәзасы да яхшы була. Әгәр дә эшең яман икән, җәзасы да яман була. Нәрсә ул хисап һәм җәза? Э, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә үзенең бөтен бәндәләрен Адәмнән башлап, э, иң соңгы шушы җир өстеннән киткән э, кешегә кадәр бөтенесен дә беләбез, терелтәчәк. Аның турында инде без сезнең белән сөйләштек. Терелтәчәк, каберләреннән чыгарачак һәм үз каршына китереп бастырачак. Шуннан соң башлана хисап һәм җәза. Аллаһ Тәгалә һәр кешене таныштырачак аның кылган эшләре белән. Һәркем күрәчәк, үзенең дөньялыкта ул нинди гамәлләр кылды, нинди сүзләр сөйләде, нинди сүзләр сөйләде. Аллаһ Тәгалә бөтенесен күрсәтәчәк, бөтенесен сөйләячәк. Аллаһ Тәгалә күрсәтәчәк, аның күпме иманы булды. Аллаһ күрсәтәчәк, күпме анда көферлек булды. Күпме иман, күпме көферлек. Э, Аллаһ Тәгалә күрсәтәчәк, нинди ул изге юлдан йөрде, яки нинди явыз, ялгыш, бозык юллардан йөрде. Күпме ул кешедә итагать булды Аллаһ Тәгаләгә, күпме киресенчә гөнаһлар, Аллаһ Тәгаләгә каршы килүләр булды. Шулай ук Аллаһ Тәгалә күрсәтәчәк һәркемгә аның әҗер-савабын, күрсәтәчәк аның аңа лаек булган э, газабын. газабын. Э, шушы вакытта алар инде үз кулларына алачаклар гамәл дәфтәрләре, гамәл дәфтәрләрен, бездә инде дәфтәр дип әйтелә ул, болай китап дип әйтелә инде. Сахифә дип әйтелә, свитки. Э, алар төрле рәвештә була, төрле э, аның буенча карашлар бар. Әйе, без аны үттекме әле юкмы мизанны? Юк бит, димме? Ягъни аерым бер дәрес ул булачак мизан. Һәм мизанга нәрсә куела дигән сорау булачак. Ул э, кәгазь битләре буламы, ул гамәлләр үземе, кешеләрнең үзләрен бастырумы, аның турында хәдисләр бар, аларга тукталачакбыз. Ягъни кешеләргә гамәл дәфтәрләрен тапшырачаклар. Кемгәдер уң кулына, уң яктан бирәчәкләр, бу инде зур шатлык, сөенеч булачак, кемгәдер арттан яки сул тарафтан биреләчәк, алар кешеләрнең иң яманнары булып чыгачак. Э, монда инде төрле дәлилләр китереләчәк. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә мөмкинлек бирәчәк акланырга, кемгәдер акланырга мөмкинлек бирәчәк. Монда кемнәрдер килеп шәһадәт бирәчәк. Мәсәлән, мин күрдем, ул шундый изгелекне эшләде, мин күрдем, ул шундый явызлыкны эшләде. Менә болар бөтенесе хисап вакытында э, булачак инде. Булачак. Әлбәттә, хисап бик авыр булачак. Бик авыр булачак. Э, кемнәргәдер бик авыр булачак, кемгәдер бераз җиңел, кемгәннәргәдер Аллаһ Тәгалә бөтенләй җиңел бирәчәк, җиңеллек бирәчәк. Хәтта без синең белән әйттек, сөекле пәйгамбәребезнең шәфәгате белән кемнәрдер бөтенләй җәннәткә ничек керәчәк? Хисапсыз керәчәк. Хисапсыз керәчәк. Кемгәдер хисап ул аны зурлау, аны биекләү булачак. Чөнки аның гамәлләре бит пәйда була. Монда бит инде бу ничек әйтергә, монда ширек чыга. Мәктәптә дисәк, чирек чыга, институтта дисәк, монда булды. Ахыр билгеләр куела. Шушы билгегә карап диплом бирелә. Уң кулыңа дипломны бирсәләр, син инде кереп китәсең җмахка, э, сул кулыңа бирсәләр, нәрсә? Инде кереп китәсең утка, Алла сакласын. Шуңа күрә э, монда кемгәдер бу дәрәҗә булачак, кемгәдер инде бу хурлык булачак, кемгәдер Аллаһның рәхмәте, мәгъфираты булачак, кемгәдер киресенчә Аллаһның ачуы һәм газабы булачак. Әлбәттә, без шуны белергә тиеш, хисап гадел булачак. Хисап булачак гадел һәм бер кемгә дә ул көнне газап бирелсә, тиешеннән артыгы бирелмәячәк. Бер кемне дә Аллаһ Тәгалә рәнҗетмәячәк, чөнки Аллаһ Тәгалә гадел. Нинди рәвештә була? Аллаһ Тәгалә безгә Коръәни Кәримдә бик күп аятларда тасвирлый кыямәт көнен һәм шушы кыямәттә ничек хисап барасын. Тасвирлый, безгә сурәтләп күрсәтә. Хәтта без моны җентекләп, күреп, күзаллап, аны уйласыннар өчен, шуңа әзерләнсеннәр өчен. Һәм, мәсәлән, Зумара дигән сүрәдә төркемнәр дип тәрҗемә ителә. 69 нчы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, ул көнне җир Раббыңның нуры белән нурланыр ди, яктырыр ди һәм китап куелыр ди. Китаплар куелыр, ягъни менә бу гамәл дәфтәрләре инде, шулай бит. Шуннан соң пәйгамбәрләр һәм шаһитләр китерелер ди. Аларны хаклык белән хөкем итәрләр ди. Һәм берсенә дә золымлык кылмаслар ди Аллаһ Тәгалә. Зумара сүрәсе 69 нчы аят. Менә монда инде э, бу мәхкәмә була бит инде бу, суд була бу. Шулай бит инде. Зур бер суд булачак. Һәр кемне монда судить итәчәкләр. Һәм моның нинди зур э, көн, нинди зур вакыйга икәнен белү өчен безгә аңларга кирәк судьяның кем булуын. Шулаймы? Судья кем? Аллаһ Тәгалә үзе. Аллаһ Тәгалә үзе монда судья булачак. Шуңа күрә э, галәмнәр хуҗасы, җир һәм күкләрне юктан бар итеп, шул галәмнәрне идара итеп, шуларны яшәтеп торучы Аллаһ Тәгалә үзе һәркемне хөкем итәчәк. Берсенә дә замны да куймый, берсенә дә э, помощникны да куймый, үзе хөкем итәчәк. Шуңа күрә менә бу күрсәтә э, бу мәхкәмәнең, бу судның э, нинди зур вакыйга булачагын. Вакыйга булачагын. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва вуди'ал китаб" Кыямәт көнендә китаплар куелыр ди, гамәл дәфтәрләре куелыр ди. Фатарал муҗримина мушфикин мимма фих ди. Һәм шул вакыт син күрерсең, гөнаһка чумган бәндәләр ди, алар калтыранып төшерләр ди. Алар калтыранып төшерләр ди, шушы китапта булган нәрсәләрне күреп ди. Чөнки бөтенесе күрәчәк, дөньяда кем нәрсә кылды, нәрсә сөйләде, кемне рәнҗетте, кая нәрсә эшләде, бөтенесен күрәчәк. Һәм әйтәчәкләр ди, ва якулун, Аллаһ Тәгалә әйтәләр, әйтерләр ди, я вайлатана, эй хәсрәт безгә, эй кайгы безгә, ма ли хазал китап, бу нинди китап ди? Бу нинди дәфтәр ди, бу нинди китап ди? Ла югадиру сагиратан ва ла кабира. Ул ди, бер генә бер кечкенә әйберне дә төшереп калдырмаган ди. Һәм бер генә бер зур нәрсә дә төшеп калмаган ди. Нинди китап? Монда бөтенесе бер әйбер онытылмаган, оказывается. Ул онытты бит инде. Тегендә кемнәндер алды, онытты. Кемнеңдер хакына керде, онытты. Кемнедер рәнҗетте, онытты. Шулаймы? Гөнаһлар җыелды, онытты. Ләкин нәрсә? Берсе дә калмаган ди. Илля ахсаха бөтенесен санамыйча берсе дә калмаган ди. Зурысы да, кечесе дә ди. Бөтенесе саналган. Бөтенесе нәрсә? Протокол белән э, беркетелгән. Ва ваҗаду ма амилу хадира. Һәм шул вакыт ди, алар ди бөтен кылган эшләрен, сөйләгән сүзләрен үз каршыларында табырлар ди. Менә аларның каршысында торачак бөтен нәрсә язылып, беркетелеп куелган фәрештәләр кемнәр? Шаһитләр. Аллаһ шаһит, фәрештәләрне дә Аллаһ шаһит итеп куйган. Ва ла язлиму раббука ахада. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Раббың ди, бер кемгә дә золымлык кылмас ди. Бер кемгә дә золымлык, ягъни гаделсез булмас ди. Бөтенесенә карата да гадел булыр ди. Кәһф сүрәсе, бу җомга көне укый торган сүрә, шулай бит? 49 аят. 49 аят. Һәм менә шушы гамәл дәфтәрләре куелгач, э, китерәчәкләр пәйгамбәрләрне. Һәм пәйгамбәрләрдән сораячаклар, Аллаһ Тәгалә сораячак һәрберсеннән мин сиңа нинди вазифа тапшырдым дип. Һәрбер пәйгамбәр ул үзенә тапшырылган зур вазифадан хисап кыла. Э, җавап бирәчәк. Нинди вазифа? Кешеләргә хакыйкатьне ирештерү. Шулаймы? Кешеләргә Аллаһының сүзләрен, Аллаһның динен, Аллаһның таләпләрен, тыйганнарын, кушканнарын алар ирештерергә тиешләр иде. Алар ирештерергә тиешләр иде. Шуннан соң алар әйтәчәкләр. Чөнки һәрбер пәйгамбәр берсе дә хыянәт итмәде үз вазифасына, шулаймы? Аллаһ Тәгалә э, теләсә кемне куймады бу вазифага. Иң хәерле, иң намуслы, Иң дөрес, иң таква кешеләрне куйды. Шуңа күрә һәр пәйгамбәр, бәлки аларның ниндидер дөньяви эшләрдә хаталары булгандыр. Бәлки кайбер пәйгамбәр иң яхшы иттереп э, игенне үстерә алмагандыр, бәлки. Чөнки аның вазифасы иген үстерү түгел иде. Шулай бит? Бәлки башка бер дөньяви эштә Ул хата ясарга мөмкин, әмма ләкин кешеләргә хакыйкатьне ирештерүдә бер пәйгамбәрнең дә хатасы булмады, берсе дә хыянәт итмәде әманәткә. Шуңа күрә һәрберсе җиткерде. Ярар. Шуннан соң алар сөйли башлаячаклар. Алар сөйли башлаячаклар ничек итеп? Алар ирештерделәр халыкка. Халыклар нәрсәләр эшләделәр? Ничек итеп кабул иттеләр? Кайсы халыклар көферлек кылдылар? Кайсы халыклар нинди бозыклыкларга төштеләр, бөтенесен сөйләячәкләр. Һәм төрле шаһитләр, төрле свидетельләр килеп, шаһадәт бирәчәкләр. Иң беренче, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә иң зур шаһит, ләкин Аллаһ дәлилгә фәрештәләрне чакырачак. Фәрештә бөтен нәрсәне фәрештәләр күреп, язып, ишетеп баралар. Шулай бит инде. Э, алар э, кирамен катибин дип әйтәбез инде. Шулай бит, хөрмәтле язучылар, я'ламуна ма тафгалун. Алар сез кылган бөтен эшләрне белеп торалар. Ма ялфиду э, ан каулин илля ләдәйһи ракибун гатид. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кеше авызыннан бер генә сүз чыгарса да ди, бер кашанда йокламый торган, күреп тора торган сакчы аны беркетеп куя ди. Ягъни фәрештә. Шулай бит? Шуңа күрә фәрештәләр бөтен нәрсәне күрде, бөтен нәрсәне язып барды. Пәйгамбәрләр шаһит булачаклар. Галимнәр шаһит булачаклар. Әгәр дә җитми икән, алар гына түгел. Без яшәгән җир, ә? Зәлзәлә сүрәсен укып карагыз. Зәлзәлә сүрәсен. Э, күк, э, не, җир тетрәү сүрәсе. Землетрясение сүрәсе. Ва ахраҗатил арду аthqalaha ва кала ал-инсану ма лаха. Ягъни җир үзенең өстендә кемнәр нәрсә эшләп йөргән? Кемнәр нәрсә сөйләгән, кем нинди бозыклыклар кылган, җир бөтенесен күрә. Шулаймы? Күкләр шаһадәт кылачак. Күкләр шаһадәт кылачак. Күкләр, кояш, ай, йолдызлар, Аллаһ Тәгалә бөтенесен шаһит иттерә. Дәрес саен телефонны сүндерегез дим, инде ничәнче телефон шалтырый. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, көн шаһадәт бирәчәк. Көн шаһит булачак. Көндез нәрсәләр эшләгән кешеләр? Төн шаһит булачак. Төнлә кешеләр нәрсә эшләгән? Шуңа күрә менә болар бөтенесе һичшиксез шаһадәт булачак, шаһадәт китерәчәкләр. Алга таба. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва тарал муҗримин яума идин, муҗримина яума идин", ягъни э, кайчан гөнаһлы кешеләрне китерәчәкләр? Гөнаһлы кешеләрне китерәчәкләр. Алар пәйгамбәрләрне ялганга санадылар. Әкият сөйләде диделәр. Аллаһ Тәгаләгә каршы чыктылар. Аллаһ Тәгаләгә аның әмерләренә каршы чыктылар, тәкәбберләнеп йөрделәр. Аларны алып киләчәкләр, аларга хурлык булсын өчен, тагын да зур хурлык булсын өчен һәм түбәнлек булсын өчен кандалаларга беркетеп. Ягъни алар менә кандала бар бит чылбырлар белән, әлбәттә, кыямәт хурлыгы, кыямәт кандаласы ул бөтенләй башка булачак. Ләкин менә шул шулар белән алып киләчәкләр, алар сүрәп киләчәкләр мискен хәлдә. Беркем дә тәкәбберләнеп йөрмәячәк. Аллаһ бу дөньяда гына йөртә аларны. Әмма кыямәттә бөтенесен хурлыкка төшерәчәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва тарал муҗримина яума идин" Һәм ул көнне ди син күрерсең гөнаһкар бәндәләрне мукарранина фил асфат. Алар ди кандалаларга беркетелгән булырлар ди. Чылбырлар белән ди, кандаларга, кандалаларга беркетелгән булырлар ди. Сәрабилухум мин катиран, аларның киемнәре ди, өсләрендәге киемнәре булыр ди мин катиран, ягъни сумаладан. Сумала. Без сезнең белән әйттек, катиран ул нәрсә? Сумала кебек нәрсә инде, ләкин кыямәтнеке ул башка төрле була. Аларны өсләренә янып торганны агызачаклар да, ул тәннәрендә катып калачак. Сәрабилухум мин катиран. Ва тагша вуҗухахумун нар, һәм аларның йөзләре ут белән капланган булыр ди. Ут биләп алган булыр ди. Лияҗзи Аллаһу кулля нафсин ма касабат ди. Һәм Аллаһ Тәгалә ди, һәрбер җан иясенә дә ди, ул үзе нәрсә кәсеп иткән булса, шуны бирә ди. Шуның җәзасын бирә ди. Ягъни нәрсә эшләгән булса, шуны бирә ди. Инналлаһа саригул хисаб. Дөреслектә Аллаһ хисап кылуда бик тиздер ди. Бик тиздер ди. Бу Ибраһим сүрәсе 49-нчы 51-нче аятлар. Һәм менә бу гөнаһлы кешеләрнең куркулары шул кадәр нык булыр, хәтта алар бөтенесе тезләнерләр. Бөтенесе тезләнерләр. Һәм шул вакыт көтеп торырлар аларны хисапка чакырганнарын. Хисапка чакырганнарын. Һәм алар үзләрен нәрсә көткәнен алар аңлаячак. Һәм менә буны, моны аңлау аларны тагын да зур куркуга калдырачак. Шуңа күрә алар куркудан аяклары тотмый, алар тезләнәчәкләр. Тезләнәчәкләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, күрерсең син ди бөтен өммәтләрне тезләнгән хәлдә ди. Бөтен өммәтләр, бөтен халыклар тезләнгән хәлдә булыр ди. Һәрбер өммәтне ди аның китабына чакырырлар ди. Ягъни үзенең гамәл дәфтәренә чакырырлар ди. Һәм әйтелер ди, бүген сезгә ди, нәрсә кылган булсагыз, шул булыр дип әйтелер ди. Нәрсә кылган булсагыз, шул булыр дип әйтелер ди. Бу 45 нче сүрә 28 нче аят. Чыннан да монда инде әле безнең аерым булачак э, шушы э, тасвирлау э, бу көнне ансын инде кайтырбыз. Хәзер безнең сорау безнең соравыбыз Кәферләргә хисап дигән тема. Э, чөнки монда галимнәр сорау бирәләр, э, кәферләргә кыямәт көнендә хисап булачакмы, юкмы диләр. Хисап булачакмы, юкмы диләр. Ни өчен? Чөнки э, кәфер бит инде ул аның изгелек кылса да, аның беренчедән изгелекләре кабул булмый. Шулаймы? Кабул булмый. Чөнки әгәр дә кеше э, изгелеген Аллаһ ризалыгы өчен кылмаган икән, әгәр дә кешенең калебендә көферлек булган икән, ул нинди генә изгелек кылса да, дөньялыкта ала, Аллаһ Тәгалә дөньяда бирә аңа. Аны дәрәҗәлиләр, зурлыйлар, газетның беренче битенә чыгарттыра Аллаһ Тәгалә аны. Әйе, бик күп тырышса инде берәр шунда бизнес онлайн да язып чыгаралар инде аны. Әйе, медален дә бирдертә. Дөньяда Аллаһ бирә. Аның турында хәдис бар. Кайтырбыз аңа ул хәдискә. Ләкин кыямәттә имансызга бер нәрсә дә булмый. Син Аллаһка ышанмадың, син Аллаһ өчен эшләмәдең, гафу ит. Синең бер гамәлең дә булмый. Шуңа күрә галимнәр сорау куялар. Ә кыямәттә аларны хисап кылып тору булыр микән соң, юк микән дип. Чөнки үлчәү куела. Шулай бит инде. Үлчәүнең бер ягына салсалар аларның көферлекләре, ширекләре, бозык, начар гамәлләре, ә икенче якка нәрсә куерга диләр, галимнәр әйтәләр. Аның гамәлләре юк диләр. Шуңа күрә кайбер галимнәр әйтәләр, ул инде әһле сөннә вәл җәмәгә галимнәр арасында шундый каршылыклар, ягъни бәхәсләр бара. Алар әйтәләр, аның ди барыбер бер гамәле дә юк, шуңа күрә аларны хисап кыласы юк диләр. Хисап кыласы юк диләр. Ә кайберләре әйтә, юк, Аларны барыбер хисап кылачаклар, ди. Чөнки Коръәни Кәримдә аятлар бар, аларны хисап кылыначак дигән аятлар бар дип әйтәләр. Менә шуңа күрә сорау инде шундый бәхәсле, әмма ләкин аның инде дөресе дип әйтәләр. Һәм бу китапны язучы да ул шул карашны әйтә. Әһле сөннә вәл җәмәга галимнәре әйтә инде. Алар ди барыбер дә хисап тотылачаклар, чөнки Коръәндә турыдан-туры аятьләр бар, ди. Хәтта аларны да хисап кылыначагына. Шуларның берсе, мәсәлән, Касас сүрәсе, 62 нче аять, Аллаһ Тәгалә әйтә, Ул көнне, ди, Аллаһ аларга эндәшер, ди, һәм әйтер, ди, Кая, кая минем, кая минем шәрикләрем? Шәрик, ягъни, где мои сотоварищи, әйне шурака? Ягъни минем белән бергә сез табынган ул затлар, потлар кая ди? Сез алар бар дип әйткән идегез ди. Аллаһ Тәгалә алар белән сөйләшкәч, аларга шундый сорауны биргәч, димәк, тикшерү, аларның гамәлләрен карау булачак дип әйтәләр. Һәм ул гына түгел, башка аятлар да бар. Мәсәлән, шул ук сүрәдә 65 нче аят. Аллаһ Тәгалә ул көнне аларны үз янына чакырыр һәм әйтер ди, ә сез пәйгамбәрләргә нәрсә дип җавап бирдегез? Ягъни монда инде тикшерү китте, сорау алу, хисап китте, шулаймы? Шуңа күрә бу дагын дәлил булып тора нәрсәгә? Аллаһ Тәгалә хисап кылачак. Аллаһ Тәгалә хисап кылачак дип әйтә. Шулай ук без беләбез кыска сүрә, 101 сүрә Әл-Карига сүрәсе. Әл-Карига сүрәсе намазда да кулланабыз. Анда да Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кемнәрнең кылган гамәлләре сакулат, ягъни авыр килсә мавазинуху ди, фахуа фи ишатир радия, ул разый булган тормышта булыр ди. Ягъни җәннәт, Аллаһның рәхмәте булачак. Ва әмма ман хаффат мавазинуху, ә кемнең үлчәүләре җиңел килсә ди, Җиңел килсә ди, нәрсә? Фә уммуху һавия. Аның ди, кайтасы урыны, хәтта әнисе дип тә килә, уммуху һавия, менә шушы җәһәннәм чокыры булыр ди. Ва ма адрака ма һия нарун хамия. Һәм шушы э, чокырның нинди икәнен сиңа нәрсә белдерә? Нәрсә ул? Нарун хамия, ул кидерүче, яндыручы ут дип килә. Әл-Карига сүрәсе 6-нчы, 11-нче аятлар. Һәм башка аятлар бар. Башка аятлар бар. Мәсәлән, Мөминнәр сүрәсе. Ва ман хаффат мавазинуху фа улаика аллазина хасиру анфусахум фи җәһәннәм халидун. Ә кемнәрнең э, изгелекләр белән гамәл, э, изгелекләр белән үлчәүләре җиңел килсә ди, Фәуләйкә ләзина хасиру анфусахум ди. Алар ди үзләрен үзләре юкка чыгаручылар булыр ди. Ягъни алар ди үзләрен үзләре хәсрәткә чыгарырлар, юкка чыгарырлар һәм нәрсә ди? Фи җәһәннәмә халидун һәм җәһәннәмдә мәңге калырлар ди. Ә безнең кемнәр җәһәннәмдә мәңге кала? Э, кәферләр. Шулай бит инде. Алар җәһәннәмдә мәңге калырлар ди. Талфаху вуҗухахумун нар ва хум фиха калихун. Һәм ут ди, аларның йөзләрен яндырыр ди. Хәтта ут э, йөзләрен яндырганнан тешләре чыгар ди инде. Килә Аллаһ Тәгалә әйтә, яндырып ди. Э, Әләм такун аяти тутла алейкум. Һәм алардан соралыр ди, Э, неужели сезгә э, сезгә минем аятларым укылмадымыни соң? Ягъни сезгә килеп минем аятларымны укымадылармыни? Факунтум биха туказзибун. Ә сез аларны э, ялганга санадыгызмы ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһның бит аятлары укылды. Аларга бу нәрсә ирештерелде, әмма ләкин алар бөтенесен ялганга санадылар. Ялганга санадылар. Э, ни сәбәпле сорау? Ни сәбәпле Аллаһ Тәгалә кәферләрне хисап тотачак? Моның хикмәте нәрсәдә? Чөнки барыбер җәһәннәмдә. Берәрсе җәһәннәмгә кермичә каламы? А? Калмый. Бөтенесе бары китәчәк җәһәннәмдә. Чөнки көферлекне салгач, ул көферлеккә бер гамәлдә каршы тора алмый. Бетте, ул мәңгелек утта. Ләкин Аллаһ Тәгалә барыбер хисап кыла. Берничә сәбәбе бар шуның. Берничә сәбәбе бар. Иншалла бүген шуларны укып чыгарга тырышырбыз. Күпме кадәр, күпме өлгерәбез. Иң беренчесе, ул атала икаматул хуҗҗат алейхим ди. Аларга каршы дәлил булдыру. Дәлил. Ягъни Аллаһ Тәгалә ул дәлил ярата. Шуңа күрә Аллаһ теләсә, аларны куа да кертә утка. Берәрсе, берәр сүз әйтә алачакмы? Юк. Ләкин Аллаһ аларның үзләренә дәлил күрсәтә. Кая булырга тиеш алар? Шуңа күрә нишли? Аллаһ аларга дәлил күрсәтеп, үзенең гаделлеген күрсәтә. Беркемдә дә сорау калмаячак Аллаһның гаделлегенә карата. Шуңа күрә иң беренчесе Аллаһ аларга дәлил китерә. Шуңа күрә ул аларга, шушы кәферләргә гамәл дәфтәрләрен ачып, һәрберсенә күрсәтә. Күрсәтә. Шуңа күрә без сезнең белән аят китердек. Шулай бит, Кәһф сүрәсе. Ва вудиал китаб. Менә китаплар куелыр ди. Һәм гөнаһла, гөна э, фатарал муҗримина мушфикина ди. Мимма фихи. Һәм э, син күрерсең шушы гөнаһкар бәндәләрне ди, алар гамәл дәфтәрендә күргән әйберләрне күреп куркып калырлар ди. Чөнки алар үзләренең нәрсә кыланганнарын күрәчәкләр. Гамәл дәфтәре күрсәтеп торачак. Һәм нәрсә диячәкләр? А? Я не виноват. Мин анда юк идем. Юк, мин белмәдем. Юк. Я вәйләтәнә. Һәм әйтерләр ди, и хәсрәт безгә. Ма ли хадал китаби ла югадиру сагиратан ва ла кабиратан илля ахсаха. Бу нинди китап ди? Бөтенесен санап куйган, берсе дә төшеп калмаган ди, зурысы да, кечесе дә ди. Зурысы да, кечесе дә ди. Фаваҗаду ма амилу хадира. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алар бөтен кылган эшләрен күрәчәкләр ди. Шуңа күрә җәһәннәмгә кергәндә бер имансыз да мин гаепле түгел идем дип кермәячәк. Хәтта беләбез, э, күп аятлар бар. Күп аятлар бар. Ул аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә, э, ничек итеп кешеләр җәһәннәмгә кергәндә алардан сораячаклар, Алардан сораячаклар, нигә сез монда? Сезгә килмәдемени пәйгамбәрләр? Сезгә килмәдемени вагаз, нәсихәт бирүчеләр? Кыямәт булачак, җәмәгать, дөнья белән генә түгел. Аллаһ каршына кайтасы бар. Менә җәннәт, менә җәһәннәм хак дип әйтәчәкләр. Көферлектә булсагыз, гөнаһта булсагыз, утка керәсез бит дип, сезне кисәтүчеләр булмадымыни дип сорагач, бөтенесе әйтәчәк, килделәр, булдылар, ишеттек, ләкин Без аларны ялганга санадык дип. Шуңа күрә берсе дә Аллаһны гаепләп кермәячәк. Аллаһка хәмед сәна әйтеп керәчәкләр. Чөнки Аллаһ гадел. Беркемгә дә золымлык кылмый. Һәрберсе гөнаһасын танып керәчәк. Менә бу шуңа күрә беренчесе Аллаһ аларның үзләренә каршы дәлил күрсәтеп, үзенең гаделлеген күрсәтәчәк. Үзенең гадел. Икенчесе, икенче хикмәт. Аллаһ Тәгалә кәферләрне хисап кыла, аларга үзенең шелтәсен белдерү өчен һәм аларны хурлыкка төшерү өчен. Ягъни Аллаһ Тәгалә аларның гамәлләрен караганнан соң үзләренә күрсәтеп, нәрсә? Аларга шелтә белдерәчәк. Һәм нәрсә? Алар, аларны хурлыкка калдырачак. Хурлыкка калдырачак. Шуңа күрә, мәсәлән, Әнгам сүрәсе, Суратул Әнгам, 30 аят. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Син моны күрсәң иде ди. Кайчан аларны ди, Раббылары каршында туктаталар ди, бастыралар ди, ул әйтәчәк ди, бу хакыйкать түгелме дип ди. Менә болар бөтенесе хакыйкать түгелме дип, алар әйтәчәкләр ди, әлбәттә, Раббыбыз белән ант итеп әйтәбез, бу хакыйкать ди. Ягъни, күрдегезме җәһәннәмне, күпме ялган дип йөрдегез? Күрдегезме шушы газапны, күпме ышанмыйча йөрдегез? Ялганчы дип әйттегез. Шушы менә хәзер бу хакмы ди, күрдегезме ди? Тегеләр әйтәчәкләр, әлбәттә хак. Әлбәттә күрдек дип, бетте үз күзләре белән күрделәр, шулаймы? Һәм кая барасыларын беләләр. Шуннан соң Аллаһ нәрсә диячәк? Кәфер, кәферлектә булганыгыз өчен Хәзер инде газапны татыгыз дип әйтәчәк. Булды, тәмен татыгыз инде дип әйтәчәк. Әнгам сүрәсе 30 аят, 30 аят. Һәм башка аятлар бар. Шул ук Әнгам сүрәсе 130 аят. Тегесе 30 иде, монысы 130. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я мә'шәрәл җинни вәл инс". Әй җеннәр һәм кешеләр дөньясы. Әй җеннәр һәм кешеләр ди. Әләм яътикум русулун минкум. Килмәдемени соң сезгә ди, сезнең арагыздан илчеләр ди. Илчеләр ди. Якуссуна алейкум аяти. Алар сезгә минем аятларымны укымадылармыни ди. Укымадылармыни ди. Ва юнзирунакум ликаа яумикум хада. Һәм сезне менә шушы көндәге очрашу белән кисәтмәделәрмени ди. Ягъни кайтачаксыз. Җавап бирәсегез бар. Шушыларны әйтмәделәрмени ди. Алар нәрсә дип әйтәчәкләр? М? Юк күрмәдек, юк белмәдек, юк ишетмәдек. Алар әйтәчәкләр. Калу шахидна аля анфусина. Алар әйтәчәкләр, без үзебезгә үзебез каршы шаһадәт бирәбез ди. Ягъни, күрдек, ишеттек дип, без үзебезгә үзебез каршы сөйлибез дип әйтәчәкләр. Шәһадәт бирәбез ди. Вагарратхумул хаятуд дөнья. Әле алай гына түгел, кыямәт көнендә кешенең әгъзалары шәһадәт бирәчәк. Аңа каршы. Мәсәлән, кул кычкырачак. Э, ул минем белән шундый гөнаһлар эшләде. Аяклары кычкырачак, ул минем белән шундый җирләрдә йөрде. Хәтта кешенең тәне, без сезнең белән әйттек ул теманы, әйме? Үзенә үзе каршы чыгачак. Шуңа күрә шаһидна аля анфусина, алар әйтерләр ди, без үзебезгә үзебез каршы сөйлибез. Әйе, күрдек дип. Ва гарратхумул хаятуд дөнья. Аллаһ Тәгалә әйтә, аларны дөнья тормышы алдады ди. Әйе, алдады ди. Ягъни ишетте күбесе. Күбесе белә. Ләкин куркалар дөнья кулдан китер дип. Шулаймы? Дөнья рәхәт. Бигрәк тә бүген. Безнең проблема нәрсәдә? Бар бит обратная сторона медали, диләр, шулаймы? Альхамдулилла, дөнья матур. Альхамдулилла, дөнья киң. Альхамдулилла, нигъмәт эчендә йөзәбез. Һәм бу нигъмәтләргә кергән саен, һә, без куркабыз. Бу нигъмәтләр китер дип. Шуңа күрә кеше курка бүген дингә килергә. Бүген сәүдәгәр курка дингә басырга, чөнки ул белә, күп аның күп эшендә харам бар. Күп эшендә харам бар, ул аны белә. Һәм ул харамнан китергә туры киләчәк. Һәм нәрсә? Ул курка, минем малым кимер дип, минем сәүдәм җимерелер дип, минем дусларым кимер, тегесе булыр, бусы булыр дип. Менә шуңа күрә нәрсә? Э, Аллаһ Тәгалә әйтә, аларны дөнья тормышы алдады ди, ва шаһиду аля анфусихим аннахум кану кафирин ди. Һәм алар үзләренә каршы шәһадәт китерәчәкләр, без кәферләр булдык дип. Без кәферләр булдык дип, ягъни хакыйкатьне танымадык дип шәһадәт китерәчәкләр ди. Менә бу сүз кемнәр белән бара? Кәферләр белән. Шулаймы? Димәк, кәферләргә дә хисап була дигәнгә бу дәлил булып тора. Дәлил булып тора. Һәм мондый мисаллар бар инде. Димәк, Аллаһ Тәгалә нишли? Аларга үзенең шелтәсен белдерә һәм аларны хурлыкка калдыра. Шул ук Зумара сүрәсенең ахырында да. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Э, сезгә әйтмәделәрме лиқаа яумикум хада ди, ва юнзирунакум э, лиқаа яумикум хада. Сезгә ди минем аятларымны укымадылармыни? Шушы көн турында сезгә сөйләмәделәрмени? Алар әйтә, калу бәлә. Әлбәттә сөйләделәр. Вәләкин хаккат калиматул азаби галәл кафирин ди. Ләкин э, газап кәферләргә булган газап сүзе, газап вәгъдәсе дөрес икән дип әйтәчәкләр. Вакыйла дхулу абваба җәһәннәм халидин фиха. Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә аларга әйтелер ди? Керегез җәһәннәмгә. Керегез җәһәннәмгә мәңгелеккә, тәкәбберләрнең кайтасы урыннары никадәр ямандыр ди. Тәбәрәк сүрәсе. Шулаймы? Тәбәрәк сүрәсе. Дә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Э, берсе керсә, икенчесен ләгънәт кыла ди. Һәм нәрсә әйтелә ди? Әләм ятикум нәзир? Ә? Килмәдемени сезгә кисәтү? Бәлә, кад җаана нәзирун, фәкәззәбна, ва кулна ма наззалаллаһу мин шәй. Әйе, ди, әлбәттә килде, ди, ләкин без аларны ялганга санадык. Һәм нәрсә дип әйттек? Аллаһ бер нәрсә дә иңдермәде дип әйттек. Менә шулай иттереп, э, алар үзләрен үзләре үзләренә каршы шәһадәт бирә. Шуңа күрә икенчесе нәрсә булды? Э, беренчесе хуҗҗа, аларга каршы дәлил һәм Аллаһның гаделлеген күрсәтү. Икенчесе, э, алар аларны Аларга Аллаһ шелтә белдерә һәм аларны хурлыкка калдыра. Һәм өченчесе, ни өчен Аллаһ Тәгалә кәферләргә дә хисап кыла? Чөнки кәферләр бер дәрәҗәдә түгел. Кәферләр бер дәрәҗәдә түгел. Алар аерыла. Шуңа күрә мөселманнар бер дәрәҗәдәме? Һа? Юк. Шуңа күрә җәннәт ул бер генә дәрәҗәдәме? Юк. Җәннәт ул күп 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 дәрәҗәләр. Һәм әлбәттә бөтен кеше бер дәрәҗәдә булмый. Җәннәттә дә. Нәкъ шулай кәферләр дә бер дәрәҗәдә түгел. Шуңа күрә җәһәннәм нәрсә? Кат-кат, кат-кат, кат төшә. Һәм без беләбез, иң аскы катында, ягъни кешедә күферлек күбрәк булган саен, кешенең бозык гамәлләре күбрәк булган саен, нәрсә? Ул хаман-хаман аска төшәчәк. Һәм җәһәннәмнең иң астында кемнәр була? Мунафиклар. Иннал мунафикина фиддаркил асфали минән-нар. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә мунафиклар җәһәннәмнең иң астында булачаклар, ди, иң астында. Шуңа күрә э, ни өчен Аллаһ Тәгалә, галимнәребез әйтә, хисап кыла кәферләргә дә. Чөнки кәферләрнең дә э, дәрәҗәләре төрле була. Дәрәҗәләре төрле була. Э, Аллаһ Тәгалә әйтә. Бакара сүрәсе 217 аят. Әгәр дә сезнең берегез ди, үз диненнән китсә ди, һәм кәфер булып үлсә ди, аның кылган гамәлләре юкка чыгыр бу дөньяда һәм ахирәттә, ди. Алар булырлар утта һәм анда мәңге калырлар, ди. Алар булырлар утта һәм анда мәңге калырлар, ди. Әлбәттә, менә бу аятлар дәлил булып тора кешеләрнең гамәлләре бер дәрәҗәдә, ә, кешеләрнең, кәферләрнең гамәлләре кабул булмый. Әмма ләкин, карагыз, галимнәр сорау бирәләр. Бар Әбу Ләхәб, Нинди аят инде әле Әбу Ләхәб турында? Тәббәт, корысын. Яда Әби Ләһәби вә тәббә. Әбу Ләхәбнең кулы ди. Шулаймы? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә каршы чыкты. Шуның өчен син безне чакырдыңмыни диде. Күпме явызлык кылды. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең пәйгамбәр икәнлеген игълан иткәннән соң кайтып, ике улында пәйгамбәребезнең ике кызы иде. Умму э, Рукайя белән Умму Гөлсемия. Икесен дә куып чыгарды. Айрыгыз хатыннарыгызны диде. Пәйгамбәребезнең кызларын куып кайтардылар. Әйе. Менә шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, аларны кем алды? Госман ибн Гаффан. Шулаймы? Башта берсен, аннан икенчесен. Шуңа күрә Әбу Ләхәбнең явызлыгы белән ул кәфер. Икенче якка Әбу Талибны кем куйсаң? Әбу Талиб та кәфер булып китте. Әмма ләкин Әбу Талиб, һа? Ул ул күпме пәйгамбәребезгә пәйгамбәребезне үстерде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә күпме хезмәт итте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә тел теш тидермәде, күпме аны яклады, күп, ләкин кәфер булып китте. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, ничек инде Әбу Ләхәб белән Әбу Талиб бер дәрәҗәдә булсын ди. Шуңа күрә гамәлләр хисап кылыначаклар дип әйтте. Гамәлләр хисап кылыначаклар дип әйтте. Һәм инде ахырдан э, ахырдан шул сорауны да куйык, э, кәферләрнең гамәлләрен, изгелекләрен инде Аллаһ өчен эшләмәсәләр дә, алар бу дөньяда ул э, гамәлен күрә. Күрергә мөмкин бу дөньяда. Һәм моңа дәлил э, Сахих Муслимда килә. Э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Дөреслектә Аллаһ мөмин бәндәнең мөмин бәндәгә мөминнәр турында сүз бара беренче. Мөмин бәндәсенә карата золымлык кылмас ди. Әгәр дә ул изгелек кылса ди. Әгәр дә ул мөмин бәндә изгелек кыла икән, ул аңа шушы изгелеге өчен бу дөньяда да бирә өлешен. Һәм мәңгелек дөньяда да, ягъни ахирәт йортында да, э, мәңгелек э, йортында да бирә ди. Шуңа күрә э, мөмин Аллаһ ризалыгы өчен бер изгелек кыла икән, әгәр дә кемдер әйтә икән, дөньяда яхшы файдасын күрми дип, дөрес түгел. Дөньяда да күрә. Ләкин иң зур әҗерен ахирәттә ала. Шулай бит? Моны бу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сүзе. Кәфергә килгәндә, ул кылган игелегенең файдасын бу дөньяда күрер ди, өлешен бу дөньяда алыр ди. Ләкин нәрсә? Кыямәт көнендә ул ди, ахирәттә аның әҗерен алмас ди, аның файдасын күрмәс ди. Аның әҗерен, аның файдасын күрмәс ди. Шуңа күрә дөньяда ала, Аллаһ Тәгалә дөньяда бирә, әмма ләкин ахирәттә аларга бер нәрсә дә булмый. Бер нәрсә дә булмый. Менә шунсы начар, әгәр дә син Аллаһ Тәгаләгә булган иманыңны төзәтмәсәң, әгәр дә син Аллаһ белән араңны төзеп куймасаң һәм кылган эшләреңне Аллаһ өчен эшләмәсәң, күпме генә эшләсәң дә бер әйбер дә юк сиңа. Мәсәлән, кеше э, мәчет сала, балалар йорты салырга мөмкин. Шулай бит инде. Әйе, мәсәлән, больницалар салганнар, элек-электә меценатлар булган бит инде. Кешеләргә яхшылык. Әлбәттә, Аллаһ дөньяда бирә аларга. Бирә куанычын. Ләкин ахирәттә алар бер нәрсәсез калачак. Ни өчен? Чөнки нигез юк, шулаймы? Иман юк. Иман булмагач, башкасы да булмый. Менә шуңа күрә э, дөньялыкта алалар, әмма ахирәттә алар алмаячаклар. Алмаячаклар. Ха, бетерик тә аннары соң э, дәвам итербез. Һәм э, киләсе дәрес, киләсе дәрес хисап кылуның Нигезләре. Нинди нигезләргә таянып, кыямәт көнендә хисап кылыначак? Кылыначак. Чөнки аның бар кагыйдәләре. Мәсәлән, бер кешенең гөнаһасы өчен икенче кеше җавап бирми. Аллаһ Тәгаләнең гаделлеге, менә шундый кешеләрне гамәлләр белән таныштыру, менә шундый аның бар нигезләре. Шуларны дәвам итербез, иншалла, киләсе дәрестә. Субханакаллаһумма бихамдик, шаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.